Россиядә 180-гә якын тел исәпләнә, шуның 136-сына юкка чыгу куркынышы яный. Шул исәптән калмык һәм уртмурт теленә дә. Туган телне саклап калуның бердән-бер ысулы ул аралашу. Әдәбият, музыка, халык аваз иҗаты аша балаларда туган телгә мәхәббәт тәрбияләргә кирәк ди татар теле һәм әдәбияты укытучылары. Замана үзгәрә бара. Замана белән без үзебез дә, безнең укыту алымнарыбыз да үзгәрә. Иске традицион укыту алымнарын онытмыйча, без яңалыкка омтылырга тиеш булабыз. Без үзебезнең дәресләребездә яңа компьютер технологиялары кулланып укытабыз, презентациялар кулланып укытабыз. Һәм инде әлбәттә видеолар кулланабыз. Дәресләрдә шушы яңа алымнарны, яңа методик алымнарны куллану, компьютер технологияларын куллану укытучыларда бик зур кызыксыну уята. Ни өчен дигәндә, 10 тапкыр ишеткәнче, 100 тапкыр ишеткәнче, 1 тапкыр күрүең кешенең күңелендә күбрәк сакланып кала, бала күңелендә бигрәк тә. Туган тел көненә карата шәһәрнең 8-нче мәктәбе укучылары, укытучылар белән берлектә тулы программа әзерләгәннәр. Анда алар барлык милли колоритны күрсәтергә тырышканнар. Биредә милли ризыклар тәкъдим ителде, костюмнар күрсәтелде, шигырьләр һәм җырлар яңгырады. Туган телне без дөньяга килгәч үк ишетәбез. Аны саклап калу өчен аралашырга, укырга һәм язарга, иң мөһиме үз телеңдә уйлый белергә кирәк. Татар телендә инде ул үзе сөйләшү үзе зур бәхет инде үзеңнең туган телеңдә сөйләшергә. Чөнки бит инде ул синең татар теле ул минем туган телем. Без инде башка телләрне дә өйрәнәбез, башка телләрне сөйләшәбез. Инглизчә дә, немец, урысча да сөйләшәбез. Төрле телләрдә сөйләшәбез. Әмма инде шы татар теле барыбер үзеңнең туган теле минемчә һәрберсенә якын инде ул. Без инде дуслар белән дә татарча сөйләшәбез. Һәр кешенең үз теле бар. Мин татар кызы, минем татар теле минем әнинең дә, әтинең бабай, әби бабайның теле. Шуның өчен мин татар телен яратам. Бу көнне әдәби музыка кичәгенә түгел, безнең иң яхшы укытучыбыз һәм башка бәйгеләрдә җиңү яулаган татар теле һәм әдәбияты укытучысы Роза Сафина мастер-класста күрсәтте. Ел саен халыкара туган тел көне төрле темага багышлана. Быел ул туган тел һәм китаплар темасын үз эченә алган иде.